Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен милли ризык әзерләү буенча осталык дәресе һәм хәйрия ашы оештырылды. Якынлашып килүче бәйрәм белән котлап Кыш бабай белән Кар кызы балаларга татлы бүләкләр тапшырды. Тулырак алдагы язмада. Махсус рәвештә балалар өчен татар милли ризыгы пәрәмәч әзерләү буенча мастер-классны Рестораторлар һәм ательерлар ассоциациясе президенты Зөфәр Гаязов үзе үткәрде. Теперь вот здесь зажимай. Вот, молодец. Пәрәмәчне ничек матур итеп ясарга, камырны ничек оста итеп җәяргә икәненә төшенделәр. Олыларга, өлкәннәргә, безнең кебек егетләр, кызларга күрсәтәбез менә ничек син үз кешең белән кемгәдер яхшылык ясый аласың. Уен белән менә олыларның эшен күрсәтү һәм инде менә ашарга пешерү күрсәтү, ул минемчә тагын да кызыграк аларга, чөнки алар һәрбер бала ул ярата менә ничектер үзе нәрсәдер эшләргә, ничектер үз кулы белән нәрсәдер ясап күрсәтергә, әйме сокланырга, горурланырга диек. Шуңа күрә без ничә ел инде, бер 5-6 ел шуның белән шөгыльләнәбез. Кыш бабай белән Кар кызыннан башка яңа елны күз алдына китереп булмый. Балалар шигырьләр сөйләде, биеде, туган тел җырын башкарды. Балаларга бик күңелле булды. Тәмле ашаттылар балаларны, сыйладылар, хөрмәтләделәр. Без бик шат. Мне было очень круто, и я стал плохо. Алия Галиуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.